Исәнмесез, дусларым, сезнең өчен шатлыклы хәбәрем бар. Без бүген татар милли костюмын ясаячакбыз. Аның өчен безгә кагаз бите, төсле карандашлар һәм кара фломастер кирәк булачак. Мастер-классны башладык. Ничек уйлыйсыз? Без хәзер кемне ясыйбыз? Малайнымы, кызнымы? Бу юлы егет кешене, кыю, көчле һәм матур киенгән уланны. Кара фломастер белән кагазда малайның түбәтәе белән битен ясыйбыз. Нәрсә соң ул түбәтәй? Әлеге төрки сүз кырлары булмаган кечкенә бош киемен аңлата. Дәвәти яки әтиегезнең түбәтәй кигәнен күргәнегез бардыр дип уйлыйм. Яки урамда берәрсен. Түбәтәйләрне җипләр һәм сәйләннәр белән чигеп бизиләр. Бу бик матур бош киеме. Дәвам итәбез. Ә хәзер нәрсә ясыйбызмы? Бу малайның жилеты. Анале камзол дип татыйлар. Ул киң һәм иркен күлмәк өстеннән киелә. Һәрбер кием матуррак, затлырак булып күренсен өчен шигүләр белән бизәлә. Афәрин дустым. Синең бик яхшы килеп чыга. Мондый киң күлмәк кигән килеш малайларга кашышлы яки куышлы уйнарга җайлы микән соң? Әлбәттә, бары билбаугына бәйләргә онытмаска кирәк. Элек аның аркасына тәңкәләр, хәтта капкаларга ризык та кыстырганнар. Яхшы. Алга таба рәсем ясый. Менә без буй-буй сызыклы ыштан белән шитекләргә дә килеп җитәбез хәзер. Булды. Инде булар да әзер. Шитекләрне тирдән теккәннәр һәм төрлечә бизәгәннәр. Аны әле шиккәннәр дә. Кара, безнең малайыбыз ничек матур киенгән. Чын егет инде менә. Хәзер аның кулына лаля чәчәге тоттырабыз. Ә күккә кояш ясыйбыз. Малайны кайчан буй башлыйбыз дисеңме? Әлбәттә, күз, авыз, борынны ясап бетергәч. Ура! Төсле карандашларның да чираты җитте. Күлмәкне мин күк төсендәге карандаш белән буйым. Күлмәкне нәрсәдән тигә торган булганнар икән? Аны пустаудан теккәннәр һәм бу эшкә бар фантазияларын җиккәннәр. Кайбер җүләр күлмәкне бизәп торган. Бизәкләрнең сызыклар кебеге дә хәтта баскычка охшаганнары да булган. Түбәтәйне ни төсле итик? Мин куе зәңгәр карандаш белән буйым. Ә сез әлбәттә, дустым, үзегезгә охшаган төсен сайлагыз. Шәп түбәтәй. Без зәңгәр күк төсен белдерә икәнен беләбез. Тик башка төсләр нәрсәне белдерә соң? Ак төс кешенең кемнедер сагынуын, сары сезнең алда мәрхәмәтле кеше булуын, ә яшел кешенең башкалардан аерылып торуын. Ә кызыл киемнәрне бәйрәмнәрдә генә кигәннәр. Зәңгәр карандашны читкә куйыгыз да, кулга ачык кызгылт сары яки сары карандаш алыгыз. Малайның битенә төс кертеп җибәрик әле. Менә шулай. Моның өчен карандаш белән каты басмыйча гына битен, муйнын һәм учларын буйыбыз. Афәрин, дустым. Малайларның киеме кызларныкыннан аерылганмы? Төсләргә килсәк, кызларга күлмәкләрне кызыл, яшел һәм зәңгәр су туқымалардан теккәннәр. Ә малайларга булачак ир-егетләргә киемнәрне күбрәк зәңгәр һәм кара туқымалардан теккәннәр. Буй-буй сызыклы ыштанны ничек буйыбызмы? Сез аның һәрбер сызыгын аерым буй аласыз. Өстеннән көрән карандаш белән генә йөртеп чыгарга да була, минем кебек. Малайның киемен алтын төсендәге шигүле бизәк белән бизибез. Моның өчен сары карандашны алабыз да костюм элементларын һәм бизәкне буйыбыз. Әйе, егетебез бәйрәмчә киенгән. Кояшны сары төскә кертәбез, ә кара төс белән шитекләрне һәм ыштанның кайбер сызыкларын буйыбыз. Бик матур ыштан килеп чыкты. Иң ахырдан лаленең сабагын яшел, ә чәчәген кызыл итәбез. Бик яхшы. Киләсе мастер-класста очрашканга кадәр, дусларым, сау булыгыз.